Эфирда Yeşil Özен телекомпаниясы. Яңа елда мин Радик Даулин қобат сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Шәһәр һәм район тормышындагы мөһим вакыйгалар белән таныштырырбыз. Yeşil Özен районында хакимият вәкилләре, җаваплы хезмәтләр җитәкчеләре катнашында гражданнар җыеннары уза. Авыл җирекләрендә ел сайын хисап очрашу сессия формасында оештырыла. Быел да халык үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап ала алды. Җыенда авыл җирлеге башлыклары узган ел эшчәнлегендә анализ ясый. Һәм дә агымдагы елга планнар төзелә. Очрашу күңелле мизгелләр авыл уңганнарын, матур гаиләләрне һәм актив булучыларны тәбрикләү белән тамамлана. Әлдә боягы кар турында сүзебез. Гыйнвар рекорд куйды. Явым-төшем нормадан 2,5 тапкырга күбрәк. Ләкин юллардагы коллапсны табигать кенә түгел, автомобиль хуҗалары үзләре дә тудыра. Берәүләр карны көрәкләр белән чистарткан арада, икенчеләре машиналарын туп-туры юлга ташлый. Махсус техникага кымаучаулый. Хәзер тәгәрмәчле кар көртләрен җыюга инспекторлар алынды. Тегинде штрафлар һәм эвакуация ярдәмендә. Очень много снега. Копаем машины во дворе, вот, так сказать, куда деваться? Надо выезжать, детей возить в школу, внуков в садик. Сергей Ларкин қолына күрек тотып иртән үк машина қою урынын чистарта. Транспорты күрт астында һәм оннан чыгуы мөмкин түгел. Позапрошлом, да. Узган ел җиңелрәк булды. Алдагы елда да шундый ук. Февраль безгә бирешәк әле. Бик күп кар булачак, гисметия күрсәтә. Машина йөртүчеләрнең уйларын саннар раслый. Карамалы тау метеостанциясе мәгълүматы буенча, гыйнварда явым-төшем планы 2,5 тапкырга арттырып үтәлгән. Мондый автомобильләр аз түгел. Хуҗалары машиналарын кар катламы астында калдыра. Бу исә кар җыю техникасына кымычаулый. Хәзер коммуналь хезмәткәрләренең бар көче юлларны чистартуга юнәлгән. Аеруча игътибар кагыйдәләрне бузып, машиналарын юл кырыенда калдыручыларга. Мондый транспортны мәҗбүри рәвештә штраф тукталышка алып китәләр. Я подъехал, специально расчистил, у меня машина кардан. Мин килеп махсус чистарттым. Машинаның карданы ватылды. Мин хәзер запас часть көтәм. Чыгып булмый. Чистарттым. Егетләр килеп, мине тартып чыгаруларын көтәм. Машинаны ремонтка куйдылар. Әмма ишегалларында урыннар җитмәү яки техник төзексезлек юл йөрү кагыйдәләрен бозу өчен сәбәп түгел. Бу очракта инспекторлар беркетмә төзи. В настоящее время большую проблему дорожным службам причиняет Юл хезмәткәрләренә юл кырыена куелган автомобильләр, шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча тыелган урыннарда машиналарны калдыру зур проблема тудыра. Юл чистарту техникасының эшенә күп көч таләп ителә һәм нәтиҗәсе кими. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне автомобильләрен юл кырыйларыннан кичекмәстән алырга чакыра. Югыйсә, әлеге транспорт чаралары эвакуатор ярдәмендә күчереләчәк. Шулай ук торак зоналарда авырлыгы 3,5 тоннадан арткан йөк машиналарын кую тыела. Юлдагы теләсә нинди кымачаулыклар хәзер аварияләргә китерергә мөмкин. Гыйнварда гына да Yeşil Özен районында 300дән артык юл транспорт һәлакәте була. Бер кеше һәлак була. Әлфия Мөхәммәтшина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников, Yeşil Özен хәбәрләре. Күңелсез статистика. Янгыннарда һәлак булучылар саны арта. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре ярдәм сорап дини конфессия вәкилләренә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр. Намаз вакытларында мәчет һәм чиркәүләрдә халык күп була. Коткаручылар янгын куркынычсызлыгы турында искә төшерергә һәм дин әһелләре аша Yeşil Özен районы халкын фаҗигаләрдән сакларга тели. Yeşil Özен районының 8 гаиләсе үзләренең матур традицияләре турында сөйләде. Ел саен Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты «Эхо веков и в истории семьи» тарихта без эзлебез шәҗәрә фестивале үткәрә. Муниципаль этап мәдәни үсеш үзәгендә узды. Катнашучылар чарага җентекләп әзерләнә. Архивларда зур эш алып бара, шәҗәрә агачы әзерли һәм гаилә риваятләрен искә төшерә. Әби Burxanova Кәримә Хаялетдин кызы, ул безнең Илнурның дәванисе була инде.
Бірхановлар гаиләсе Ак Егет авылыннан килгән Рәшидә белән Илнур педагоглар, аларның укытучылар династиясе 19 гасырдан ук башлана. Бабасы Хәйретдин авыл мәктәбе директоры, ә Кәримә әбиләре башлангыч сыйныф укучыларын укыта. Бәхетлемен менә шушы гаиләгә килен булып төшүемә. Без бик бәхетле һәм алар миңа гел үрнәк. Татьяна Евсееваның нәселендә барлык хатын-кыз медицина хезмәткәрләре диярлек. Бөек Ватан сугышы ветераны булган әбисенең сугыш кырыннан яралыларны ничек алып чыгу турында сөйли. Нәкъ менә аның батырлыгы һәм каһарманлыгы гаиләдәге барлык башка хатын-кызларны һөнәр сайларга этәрә. Рассказывала, как Аның бинтларны агартуы, киптерүе, һәркемгә ярдәм итәргә тырышуы, яралылар, авырулар бик күп булуы турында сөйләде. Өлкән буынның тормыш тәҗрибәсе яшьләр өчен үрнәк, гаилә традицияләрен хөрмәт итәләр, дәвам итәчәкбез дип ышандыралар. семья — это место, где Гаилә ул җылы һәм уңайлы урын, традицияләр, бергә җыелу, сөйләшү, әңгәмә кору, яңа тарихлар сөйли торган урын. Апалы сеңелле Гыймрановлар гаиләләрен хезмәткә мәхәббәт берләштерә. Алар күп еллар шәхси хуҗалыкта казлар асрый, ә көз ахырында туганнары бергә җыела һәм йорт кошларын эшкәртергә ярдәм итә. Нас собирает касса мясо. Безне җыя каз өмәсе, башта эшлибез, балалар безне күзәтәләр, аннары бәлеш ашарга керәбез, өстәл артында утырабыз, аралашабыз һәм балаларыбыз да шулай бергә җыелыр дип өметләнәбез. Яшел-Үзән районында гаилә тарихында гасырлар кайта авазы фестивале 3нче ел уза. Ул буыннар дәвамчанлыгын саклап калырга, туганлык бәйләнешләрен ныгытырга тиеш. Катнашучылар үз гаиләләре белән таныштыралар, матур традицияләр турында сөйлиләр. семья должна быть Гаиләнең шәҗәрәсе яхшы булырга тиеш. Гаилә әгъзалары ни кадәр күбрәк булса, җиңүгә өмет шул кадәр зуррак. Буыннан буынга тапшырыла торган оригиналь традиция күрсәтелергә тиеш. Нәкъ менә сезнең гаиләгездә һәм иң тәмле рецепт. Бәлеш бик тәмле булсын өчен йөземле күп итеп салабыз, аңа шикәр кумы салабыз, атланмай салабыз. Катгый жюри фикеренчә иң тәмле бәлеш Яшел-Үзәннән Гыйбадуллиннар гаиләсендә булган. Алар үз тамырларын беләләр һәм гаилә традицияләрен күз карасы кебек саклыйлар. Татар халкының гореф-гадәтләре һәм милли мәдәнияте турында искә төшерделәр. Иң өлкәненә 88 яшь, буын вәкиленә 7 яшь. готовились очень прям тщательно. Әйбәтләп әзерләндек, архивларда һәм авыл җирлекләрендә эзләдек. Безнең нәсел турында мәгълүмат, әби-бабайлар аша да тупладык, Ядкәр сайтыннан карадык. Фестивальдә катнашучыларның барысы да югары дәрәҗәдә әзерлек күрсәттеләр һәм чын бәйрәм бүләк иттеләр. Гыйбадуллиннар гаиләсенә Яшел-Үзән районы данын республика этабында якларга туры киләчәк. Айгөл Гатауллина, Рузия Дәүләтшин, Андрей Лопатников, Яшел-Үзән хәбәрләре. Ярмарка красной икры. Приходите, попробуйте на вкус. Свежая камчатская и сахалинская икра. Улица Ленина, 21, магазин Торик. 13 февраля с 10 до 15 часов. Перезапись домашнего видео на DVD и USB флеш. Справки по телефону 5 48 99. Новости Зеленодольска. Твой гид по городу. Исторические данные, туристические маршруты, информация об организациях, больницах, школах, музеях, почтовых отделениях и достопримечательностях. Номера телефонов всех основных служб, от муниципальных до государственных учреждений. Полезный раздел «Междугородний транспорт», вокзалы, расписание поездов и электричек, паромные переправы. Зайди на сайт thepravda.ru в справочник района и найди свою информацию. Илһам килгән вакыт. Яшел-Үзән сәнгать галереясында рассам Евгений Бирючевскийның юбилей күргәзмәсе ачылды. Аның картиналары гадәти булмаган мозаика техникасында башкарылган. Төсләр магиясе һәм югары сәнгать усталыгы. Коллегалары, дуслары һәм җанатарлар останы 75 яшьлек юбилей белән котларга килгән. Сәнгатькә һәм музыкага мәхәббәт нәкъ менә ул шундый охшаш булмаган, ләкин бик талантлы Яшел-Үзән рәссамнарын берләштерә. Быел аларның тулы бер иҗади буынына 75 яшь беренче булып үзенең түгәрәк датасын шәхси күргәзмәсе белән Евгений Бирючевский ачты. Алар якты фәрештәләрнеке кебек һәрбер эш искиткеч карыйм һәм ләззәтләнәм. Будет удовольствием работа, а поклонников пусть будет
Евгений Ивановичны шигырьләре һәм мини тамашалары белән Алый Паруса мәдәният сараеннан һәм Министрель Курчак театрынан күптәнге тамашачылары котлады. Эльвира Низаметдинова Евгений Бирючевский белән бергә эшләгән, ә хәзер останың эшләрен коллекцияли. Шуңа күрә аңа рәссамның яшь чагындагы Курчак рәсемен тапшыра. Он всегда соединял. Ул һәрвакыт сәнгатьне һәм музыканы берләштерә, барлык картиналары динамик, якты, символик, теләсә кайсысында тулы бер тарих. Яшел үзән елның теләсә кайсы вакытында бик матур, утыр һәм яз гына. Шуңа күрә ул чәчәкләрдә һәм кояшта Евгений Бирючевский полотноларында шул кадәр күп. На этой данной выставке тоже я вижу много очень знакомых мест города. Бу күргәзмәдә таныш урыннар күп, бала чакка илтә һәм илһамландыра. Говорят, там вот тут там это вдохновение. Илһам һәр вакытта да килми, килергә һәм рәсем ясарга кирәк, ә аннары ширтә дә, килә дә. Оста өчен тагын бер илһам чыганагы иконалар, аларның төсләр рәте, композициясе, символизмы, яшерен мәгънәләре. Рәссамнар тамашачы белән образларның рухи тирәнлеге белән уртаклашалар. Евгений пишет какие-то образы, да, такие вот святых. Евгений югары мәдәният тарафынан рухландырылган образлар яза. Үземнең дә бу темага нәрсәдер сурәтлисе килә. Нәкъ менә һәр детальга игътибар, теләсә кайсы яшьтәге тамашачыларны җәлеп итә. Мне больше поразило, искусство как-то сделано. Мине сәнгать таң калдырды, ничек эшләнгән, детальләштерү. Уровень его работ. Оның эш дәрәҗәсе, ул сайлаган материалларга, инструментларга карата карашы, алар гадәти түгел. Евгений Бирючевскийның «Амузы не молчали» күргәзмәсен галереяда февраль ахырына кадәр карарга мөмкин. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел үзән хәбәрләре. Халыс намышларына күз салыйк. 12 февральда ой кызарып турса, көчле җил чыгачак. 14-дә күк йолдызлы булса, яз соң килер. 15 февральда җипшетә икән, яз иртә килер һәм җылы булыр, дип көтелә. Хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгінгі тапшырыбыз тамам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, The Pravdaның Тару сайтындагы кызыклы һәм файдалы хәбәрләр белән дә танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.